Бар нәрсәгә иң кирәкле тәмләткеч ул игелек. Игелексез иң яхшы сыйфатлар төссезгә әйләнә. Игелек белән иң начар кимчелекләр юкка чыга дип әйтте бөек рус язучысы Лев Толстой. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшырының алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без игелек, белем һәм мәдәният турында сөйләшербез. Алдагы минутларда Беренче кыңгырау Татарстанда нинди мәктәпләр ачылды һәм республика укучылары белем көнен ничек каршы алдылар? Яхшылык тәрбияләү Казанда игелек атнасы ничек узды? Ял итүдә, осталыкны яхшыртуда ни өчен укучыларны курайда уйнарга өйрәтергә булдылар? 15 беренче сыйныф Казанның кайсы мәктәбендә класслар атамасында С хәрефенә кадәр барып җиткәннәр? Россиянең 17 миллионнан артык укучысы өчен яңа уку елы башланды. Аларның 2 миллионга якыны беренче сыйныф укучылары. 1 сентябрьне Татарстанда ярты миллионга якын мәктәп укучысы, 200 меңнән артык студент һәм 65 меңнән артык педагог билгеләп үттеләр. Республиканың 55 мең беренче сыйныф укучысы беренче тапкыр парта артына утырды. Татарстанның ире шәһәрләрендә капиталь ремонттан соң яңа мәктәпләр һәм уку йортлары ачылды. Түбән Камада һәм Әлмәттә адымнарның 2 полилингваль комплексын ачу тантанасы булды. Яшьялыда яңа заманча мәктәп 62-нче мәгариф үзәге ишекләрен ачты. Казанның Иделбуй районында капиталь ремонт һәм яңа корпус төзелгәннән соң 18-нче номерлы гимназия ачылды. Ул тантаналарны безнең репортаждан күрерсез. Беренче кыңгыраулар яңгырады, тантаналы линейкалар узды. Барлык балалар да мәктәп парталары артына утырды. 1 сентябрь яңа ел кебек. Нәтиҗә ясарга һәм бар нәрсәне дә чиста биттән башларга кирәк. Быел 1 сентябрь көненә нәтиҗәләр җитәрлек. 1 ел элек Әлмәттә һәм Түбән Кама шәһәрләрендә Адымнар мәктәбе төзү башланды. Менә 2022 елның 1 сентябре күп телле мәктәпләрнең ачуы тантанасы. 25 мең квадрат метр мәйданлы 4 катлы бина, иркен, якты коридорлар һәм кабинетлар, монда уңайлы белем алу өчен барысы да бар. Яңа техник җиһазлар, уен зоналары, китапханә, 430 урынга исәпләнгән ашханә, 2 спорт залы һәм бассейн. Адымнар мәктәбен булдыру идеясы Минтимер Шәймиевнеке. Күп телле мәктәптә укыту рус, татар һәм инглиз телләрендә алып барылачак. Уку энә белән куйгазу дип әйтәләр иде. Учеба — это все равно, что иголкой копать колодец. Укырга һәм тагын бер кат укырга. Ленин васыят иткәнчә, хәерле сүзләр әйтеп Минтимер Шәймиев хәзер дә васыят итә. Мәктәп укучылары өчен беренче кыңгырау аның кулыннан яңгырый. Быел яңа мәктәпкә адымнар укучылар гына түгел, татар телендә белем бирүче 18-нче гимназия баллары да китте. Галәм мәктәбендә ул шулай дип атала, уку сыйныфларын яңарттылар. Яңа акт һәм спорт заллары, коворкинг зонасы барлыкка килде. 1 сентябрьдән Галәм мәктәбендә 700-гә якын укучы белем ала, шул исәптән 95 беренче сыйныф укучысы. Иркә рәхәтләр җайлап керәләр. Бинаның беренче катында мәктәп ашханәсе урнашкан. Ашханә генә түгел, 200-дән артык урынлы мәктәп рестораны. Биредә 3 сменада ашаталар. Менюда татар милли ризыкларын, очпочмак һәм кыстыбыйны күрергә мөмкин. Мәктәп рестораннары популярлаша бара. Яңа уку елында Казан мәктәпләрендә 144 ресторан эшли башлады. Бу барлык мәктәпләрнең 80%-ын диярлек тәшкил итә. 30 мәктәптә азык-төлек блок ремонтланган. Ремонт үткәрүгә 300 миллион сумга якын акча юнәлтелгән. Һәм туклану департаментының үз акчаларыннан 80 миллион электр белән тәэмин итү, су, канализация һәм җиләтү системасы алыштырылган. Җитештерү җиһазлары яңартканнар, җиһаз, инвентарь, савыт-саба сатып алганнар. 4 ел эчендә утырту урыннары саны 7700-гә кадәр артты. В 2019 году поставили задачу провести перезагрузку школьного питания. 19 елда мәктәптә туклануның яңадан башлау, ризыкның сыйфаты һәм ашханәләрнең эше буенча барлык сорауларны бетерү бурычы куелды.
Bütün мәктәп ашханәләрен техник яктан тәртипкә китермичә бу эшне дәвам итмәячәкбез. Быел Татарстанда мәктәп укучылары саны ярты миллионга якынлашты. Беренче тапкыр мәктәп бусагасын 55 мең беренче сыйныф укучысы атлады. Qozan мәктәпләрендә игелек атнасы башланды. Укучылар өчен хайваннарга карата сакчыл мөнәсәбәт темасына сыйныф сәгатьләре, уеннар һәм экологик акцияләр оештырылды. Атна игелек ярминкәсе белән тәмамланды. Игелек атнасы иң мөһиме турында дигән сөйләшүләр белән башланды. Шулай ук шәһәрнең барлык мәктәпләрендә дә бердәм сыйныф сәгатендә без үзебез ияләштергәннәр өчен җаваплы программасы узды. Укучылар йорт хайваннарына һәм йортсыз хайваннарга карата сакчыл мөнәсәбәт тудыру турында әңгәмә үткәрделәр. Укучылар өчен шулай инвалид балаларны, мөмкинлекләре чикле балаларны, төрле этник төркемнәрне һәм милләтләрне җәлеп итеп әңгәмәләр һәм уеннар оештырылды. Бу дәресләр толерант, игелекле һәм ярдәмчел җәмгыять формалаштыру өчен үтте. Өлкәннәргә карата ихтирамлы мөнәсәбәт темасына сыйныф сәгатьләре дә булды. Чисталык көнендә Казанның барлык мәктәпләрендә әйләнә-тирәлекне саклау темасына акцияләр һәм экологик дәресләр үткәрелде. Игелек атнасының кульминациясе игелек ярминкәсе булды. 10 сентябрьдә шәһәр мәктәпләрендә балалар йортларына, авыр һәм мохтаҗ балаларга, шулай ук йортсыз хайваннарга ярдәм йөзеннән чаралар узды. Ярминкәләрдә җыелган акча балалар йортларына, хосписларга, хайваннар приютларына җибәреләчәк. Бу җәйдә Казанның шәһәр яны лагерьларында 16 меңгә якын бала ял итте. Алар өчен төрле профильдәге 87 смена оештырылды. Мөмкинлекләре чикле балалар 3 лагерьдә беренче тапкыр ял иттеләр. Бу җәйдә барлыгы 24 стационар лагерь эшләде. Өстәвенә быел барлык юлламалар да сату башланганнан соң 15 минут эчендә сатып алынды. Моңа ата-аналарның махсус программа буенча 50% кайтару мөмкинлеге дә ярдәм итте. Барлык балалар өчен дә төрле чаралар, акцияләр, сәламәтләндерү, спорт һәм иҗади программалар коралган иде. Мәсәлән, шәһәр лагерьларының берсендә балаларга курайда уйнарга өйрәттеләр. Моннан ниләр килеп чыкканын Руслан Хөснетдинов сөйләр. Бу Татарстанның иң сәләтле укучылары музыка коралларында уйнаучы егет һәм кызлар җәен Казанның Заречье лагерендә ял итте. Алар курай, баян һәм аккордеонда өздереп уйнаучы яшьләр. Бу программа «Край Курай» дип атала. Аны училище Аухадеева экспертлары ясаганнар да бу программаны. Аларның директоры белән бергәләп алар шул программаны былтыр ясаганнар беренче тапкыр. Аны безнең президент аларга кушты, алар шуны эшләделәр. Ул программа булды бик зур, анда бик күп педагоглар бар. Быел алай түгел, булай әзрәк кичерәк бу программа. Бу программада 30 бала булды. 20-се Казанныкта, 10-сы районнардан килгәннәр. 11 яшьлек Дилә Закирова Балтач гимназиясендә белем ала, курайда уйный башлауына 4 ел булган. Милли тынлы музыка коралында сәнгать мәктәбендә өйрәнә. Казанда үзе кебек яшьтәшләре белән ял итүенә һәм музыка белән шөгыльләнүенә сөенеп бетә алмый. Гаиләдә абыйсы һәм әнисенең энесе дә курайда уйный белә. Без кунакка килгәндә әби белән бабайга, анда минем энем уйный башлаган иде курайда. Һәм миңа да курайны тоттырып күрсәттеләр дә, һәм мин үземнән үзе уйный башладым. Авырманы өйрәнергә курайда? Миңа авыр түгел иде. Башта килгәч ничектер куркыныч шунда булганы, ничектер шулай. Аннары занятиялар башланды, укытучылар белән җирдек. Алар безне сөйләшәләр, булышалар, шуңа күрә ничектер освоились. Ә менә хәзер инде биткәндә ничектер йөгсидә килә инде. Смена ахырында укучылар оркестр белән уен коралларында үз чыгышларын да әзерләгән. Илгиз Гыйниятуллин аны аеруча зарыгып көткән. Монда бик кызык, бик ошый миңа, ашаталар да әйбәт. Күп мероприятиялар үткәрелә. Укытучылар бик оста, бик әйбәт нишеңне. Бик әйбәт җирләрдә хитам эшләр. Репетициялар почти көн саен булды инде, менә без анда уйныйбыз оркестр белән. Шаллыдан килгән Нияз Басиров бер атна эчендә мөгаллимнәрдән дистәләгән мастер-класслар алырга өлгерә. Күп яңалык белдем ди.
Бик рахмет, Ринат Серездиновичка, за проведение таких классных мастер-классов. Шундай укытучылар белән алар күрешә алмыйлар. Алар күрмиләр, ул бик кыен һәм кыйбат. Безнең программада алар бушлай укыйлар һәм укытучылар аларны беләләр аннары. Алар училищега килгәндә инде алар куркмыйлар, беләләр кемгә барасын. Bir мәктәптә 15 беренче класс ярты алфавит Казанның кайсы районнарында бала туу яңа мәктәпләр төзелешен узып китә. Моның турында минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясының иң уникаль яңалыклары. Исәнмесез, яңа уку елы башланды. Балалар кыр казлары кебек тезелешеп мәктәпләргә китте. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без башлыйбыз. Быел 1 сентябрь яңа төрле форматта башланып китте. Ул мәктәптә линейкаларда Россия гимнын җырлаудан. Калининград шәһәрендәге мәктәпләрнең берсендә хәтта укучылар белән бергә гимнны Владимир Путин да җырлады. Ватанпәрвәрлек нәкъ менә шуннан башлана ул. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та белем көненнән елдагыча читтә калмый. Ул мәктәп ачылышы чараларында укучыларга букчалар тапшыруда катнаша. Моннан тыш социаль челтәрләр аша да белем бәйрәме белән барлык укучыларны һәм укытучыларны котлый. А ты все собрала? Да, мама, уже бегу. Элек диджей булган, ә хәзер мәктәптә эшли. Күп балалы Анна Синевская, Олег Тимати һәм Илван белән эшләгән, ә хәзер ул өстәмә педагог. Балалар мәктәпкә барыр алдыннан ул стеналарга рәсем ясый. Баксаң ул һөнәре буенча нәкъ менә рәссам икән. Хәзер 2089 номерлы мәктәп коридорларында Петербург һәм Кутузов рәсемнәре төшерелгән. Суда кораблар йөзә, танылган галимнәр һәм башкалар да анда урын алган. Рәсем ясауда теләге булган һәркем катнашкан. Аняның эше белән балалар да, педагоглар да канәгать. Чөнки мондый рәсемнәр арасында уку үзенә күрә бер ләззәт бит. Было иногда такое, что дети проходили мимо и говорили, а можно я тоже порисую? И, конечно, было можно, поэтому учесть общее количество вряд ли возможно. Яңа уку елында Казанның 2 лицейы рекорд куйды. Ул 185-нче лицей, Веснатрок комплексында һәм 188-нче Салават күперендә. Аларда бер юлы 15 беренче сыйныф ачылды. Параллель сыйныфлар хәтта С хәрефенә кадәр барып җитә. Барысы да мәктәпләргә җитмәү сәбәпле мәктәп укучыларының гомум саны 165 мең кешегә кадәр арткан. Һәм Татарстан Республикасы башкаласы башкарма комитеты исәпләп чыгарганча, тагын 30 мәктәп җитми икән. Шаккатмалы кул эшләре Алсу Насыбулова үзенчәлекле мозаика тегү техникасы булган күн эшләмәләр ясый. Мин күптәннән тире белән эшләргә һәм мозаика кебек тегү техникасын үзләштерергә теләдем ди ул үзе. Татар читекләрен ясый торган Илдар Шәйхетдинов аның остазы була. Аның Казанда йорты янында остаханасы да бар иде. Минем өчен тире белән эшләү бик рәхәт, тәмле ис килә, мозаика эскизларын уйлап табу ошый. Моннан тыш эш белән шөгыльләнгәндә син үзеңне дә тынычланасың һәм үзеңне дә күрсәтә аласың ди Алсу. Борынгы заманнардан ул татарларның күн эшләнмәләре өстенлек биргәннәр. Чигелгән читекләрнең дөньяның ерак илләрендә кадәр күптән билгеле. Күн эше белән эшләү үзе рәхәт, аның исе тәмле. Аны бизәкләрен уйлап табу үзенчә иҗат итү бит инде. Укуның беренче атнасы менә шундый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз, сәламәт булыгыз. Социаль челтәләрдә безнең аккаунтларга язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз. Барысында сатып бетереп, курай сатып алды башкорт халык мәкале. Үзегездә һәм укучыларыгызда яңа талантлар ачарга курыкмагыз, яхшылыклар, матурлыклар кылыгыз. Сау булыгыз.